Здравствуйте, девочки! Здравствуйте, мальчики! Здравствуйте, уважаемые гости нашей новогодней елки! Яңа ел алды, сөйнешле мәшәкатьләргә бай, тылсым, мөгъҗизәгә ышаныш белән тулы илаһи мизгел. Балалар өчен бигрәк тә. Шундый мөгъҗизәләрнең берсе район хакимияте башлыгы Шыршысы бәйрәме. Башка еллардан аермалы буларак, быел пандемия аркасында бәйрәм югары Яркәйнең үзәк мәйданында, төп Шыршы янында саф һавада оештырылды. Әлеге чарада катнашу мөмкинлегенә уку алдынгылары, фән олимпиадаларында, спорт ярышларында һәм үзешчән сәнгать фестивальләрендә җиңүчеләр, хезмәт бурычларын үтәгәндә һәлак булган, күп балалы аз тәэмин ителгән гаиләләрдән сәламәтлекләре шикләнгән балалар ия булды. Иң тәүдә чарага җыелучы яшь райондашларыбызны, аларның ата-аналарын якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме белән район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин тәбрикләде. Сегодня в канун Нового года хотел бы вас поздравить от имени администрации муниципального района, от совета, за ваши достижения в учебе, за ваши достижения в спорте, за участие в разных олимпиадах. Действительно, Дедушка Мороз сказал, что вы наша гордость. Так оно и есть. Потому что вашим трудом, ежедневным трудом, учебой, вы приносите славу школе, славу району по разным олимпиадам, по предметным олимпиадам, по естественным олимпиадам, достижениям спорта. Хотел бы вас поздравить с наступающим Новым годом, поблагодарить вас за ваш ежедневный труд. Учеба – это и есть большой труд. Поблагодарить ваших родителей за то усердие и за ту помощь, которую они вам оказывают. И, безусловно, учителей, которые являются наставниками и людьми, которые дают именно те знания, которые нам нужны. Арытаба Илдар Иршат улы тантаналы рәвештә 6 балага республика башлыгы Ради Хабировның бүләкләрен тапшырды. Аннары кызлар һәм малайлар өчен чараны күңелле итеп алып баручылар. Район мәдәният сарай артистлары тарафыннан әзерләнгән «Тылсымлы шар» дип исемләнгән заманча әкият тамаша күрсәтелде. Балалар бик күп төрле әкият геройлары белән очрашу бәхетенә иреште. Я прошу прощения, что тревожу вас в такую минуту, но я здесь мимо проходил. Ой, а ты кто? Снежный человек? Большая говорящая мороженка! Уважаемые, я Олаф, обаятельный снеговик, который очень любит жаркие объятия и веселье. О, откуда ты взялся? Вы настоящие волшебники. Вы так задорно играли в снежки и сами не заметили, как собрали такую обаятельную фигуру. Немного волшебства, и вот он я, самый потрясающий и неповторимый снеговик. Бу көнне һәр балага муниципаль район хакимияте тарафыннан әзерләнгән бәйрәм күчтәнәчләре таратылды. Һәм әлеге күркәм чара һәр кем күңелендә аерым урын алып, озак вакыт сакланыр дип уйлыйбыз. Һәм бу фикерләрне үзләренең уй кичерешләре, тәэсиратлары белән биредә катнашкан балалар да ихлас уртаклашты. Я увлекаюсь рисованием, танцами, керамикой и хожу в музыкальную школу. Я очень рада, что попала сюда. Было очень интересно. Желаю всем хорошего Нового года, хорошего времяпровождения, чтобы у вас все было хорошо. Мне очень понравилась районная елка. Я пришел, потому что я отличник. Я участвовал в Олимпиаде Кубок Гагарина. Еще я участвовал, читаем Альберта Лиханова. Желаю всем, чтобы они тоже сюда попали. Я пришел сюда, потому что я отличник, из 3 класса я участвую в Олимпиаде Кубок Гагарина. В 3 классе я победил 3 школьных этапа и поступил на муниципальный. В муниципальном этапе я оказался призером. Спасибо, что в Верхней Яркеево проводятся такие хорошие мероприятия. Всех с Новым годом! С Новым годом, друзья!